Şunsun da aytırga kerak, İslam dinine kagılışlı munday şaralar şehirning bar tek ayrım bir meçhitindagina uzmay, olarni müftiyet başka meçhitlerde de uyuştura. Sabilar için her yılını açık işikler günü Qur'an okuyuşları belgisi, tatar tili dersleri, jeyge lagerlar uyuşturula. Bugungi bayram şehirning Temirli rayonundağı Medine meçhiti yanında uza. Hayır, birge bu rayonda yaşayışlarına tugul şehirning başka rayonlarından da kilüşçiler baytak. Üç balalı Aysinar gailesi Ziye Ariyağından kelgen. Mında часто келебиз инде шул безнең мероприятияларга неләргә шулай. Быел тоже мы килдек, уже киткәнә да гаилә белән киткәнә малайны да алып килдек. Былтыр әле ансыз килгән идек, но быел уже полным составом, да. Аллага шөкер. Ланнарга развлечениялары бик яхшы, ярмаркалары бик матур, угощениялары, намаз укырга урын бар. Ayrat hem Elvira balalarını kişi yaştan tatarның гырыф әдәтләре dini yolalarыбыз нигезендә тәрбиялибез ди. Монда килүнең дә сәбәбе шул. Безнең ланнар шул бәйрәмгә тиген итеп тартылып, алар шул уже традиция, безнең татар традициясына шулай нитә баралар. Уже дингә киләләр и татар традициясын уже рәне балалар. Bugungi bayramni uyushtiruvchi Medine meçhiti reisi Jamil Xayrulov da o'zining ishida birinchi maqsad etib bolalarni ham yoshlarni islom dinine tortuvni qo'ya. Meçhitdagi ishni da ana shulay turli yo'nalishda olib boradi. Дети у нас играются, для них специально конкурсы, игры организовали. То есть познавательно вот пригласили, аттракционы специально для этого пригласили. Uyushtiruvchilar bayramga boshlicha ko'p balali ham oz kirimli oilalarni chaqirgan. So'nggi yillarda rayonda ko'p balali yosh oilalar soni ortgan. Mana shularning birisi Elfiya ham Aleksandr Shiyanovlar oilasi. Onlarning 5 balasi var. Qo'ychandir pravoslaviy dininde bo'lgan Sasha tatar qizini uylanir oldindan islom dinini olgan. Принял ислам, потому что это истина. То есть я изучал, ну, как бы воспитан в исламские традиции больше, там мама татарка. Вот, но отец русский, все равно изучал, и изучал религии, изучал и христианство, и остальные религии. Потом пришел к тому, что все-таки ислам это истина. Элеккеге Саша, хәзерге Абдулла хатыны белән 5 балалары Давуд, Ясмина, Асия, Хади һәм Халиманы да ислам дини нигезендә тәрбиялиләр. Дети тоже обучаются в школе, изучают арабский язык, читают Коран, читают намаз. То есть все как бы каноны ислама все выполняют. Сабилар һәр төрле спорт ярышларында һәм конкурсларда катнашып бүләкләр алган арада ашханәдә инде кызлар әниләре һәм әбиләре белән бергә хәләл ризыклардан кунак истәле әзерләй башлады. Янәшәдәге мәйданчыкта исә барлык катнашучылар өчен таҗик егетләре пылау пешерергә кереште. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.